Казанда да татарча аралашу клубы булдырганнар. Яңгыр явып китсә дә, очрашуга килүчеләрне бу куркытмады. Рөстәм Камалов үзе татарча начар сөйләшсә дә, гомере буе балаларын телгә өйрәтергә тырышкан. Заманында олы улын махсус татар мәктәбенә биргән. Авылга кайткач та, әби-бабайларга балалар белән бары тик татарча сөйләшегез дип әйтә торган була. Бу курска мин килдем, чөнки татар теле минем туган телем. Минем малайлар уже зур, алар татарча яхшы сөйлиләр. Мин кызгынычка гаиләдә татарча сөйләшмәдем. Хәзер вакыт килде, аныклар ала берсә була, и минем әйтәсем, аның белән аларашырга, сөйләшергә туган тел белән. Очрашуларга төрле хезмәт кешеләре йөри, һәрберсенең бирегә килергә үз максаты. Оныта башлаганмын барыбер бернинди сүзләрне, шундый җиңел генә сүзләрне дә оныта башлаганмын. Әйбәтрәк сөйләшәсе килә. Тайда балаларга инглиз телен укыттым. Хәзер кире кайттык Казанга һәм монда да балаларга инглиз телен укытам. Ләкин үземнең туган телен дә өйрәнергә максатым бар. Мәктәптә без татар телен өйрәнмәдек. Безнең татар теле добровольный иде. Телисен барасың, теләмисен бармыйсың. Но мин татар теле дәресләренә җирдем. Иде татарча да, русча да сөйләштек. Очрашуга килүчеләр Татарстанда яшәгән кешеләр һәм бигрәк тә татарлар ана телен белергә тиеш ди. Моның өчен үзара аралашу кирәк. Татарча өйрәнү клублары ачык һавада фикерләшү форматында уза. Һәр дәрес үзенчәлекле, төрле атнада төрлечә үтә. Узганында диалог рәвешендә узган, бу юлы спикер чакыралар. Тинчурин театры артисты Гүзәл Галиуллина белән Кечкенә принцны укыдылар. Лейла Гайнуллина баштарак инглиз теле клубы оештыра. Соңрак татар телен өйрәнергә ихтыяҗ зур икәнлеген аңлап ала. Без менә бүген икенче дәрес алып барабыз. Бу дәрестә түгел, бу очрашулар, сөйләшүләр безнең грамматика өйрәнеп үтергәнбез. Без күбрәк сөйләшергә өйрәнәбез. Татарча сөйләшергә, ана телебездә аралашырга теләгән кешеләрне Кабан күле буена чакыралар. Һәр пәнҗешәмбе кичке сәгать 7дә. Рәхим итегез. Бабушка будет Эби. Эби. Дедушка будет Бабай. Мондай очрашулар көзгә кадәр дәвам итәчәк. Татарча фильмнар карарга, экскурсияләр, дискуссия, лекцияләр уздырырга ниятлиләр. Моннан тыш тагын татар теле курслары әзерлиләр. Эльвира Хөснетдинова, Монреаль, Аделаида, Казан.